Тапшыру башында бүген участок полиция хезмәткәрләренең һөнәри бәйрәме дип әйттек. Тормышларын җәмәгать тәртибен саклауга багышлаган һәркемгә хезмәтләрендә уңышлар, гаиләләрендә тынычлык, имин тормыш теләп калабыз. Ә ул арада 19 һәм 20 ноябрь көннәрендә без Идеал исемле участок милиционерының тормыш көнкүреше белән таныша алачакбыз. Кәрим Тинчурин исемендәге драма һәм комедия театрында премьера. Илгиз Зәйнев әсәре буенча «Полиционер» дип аталган музыкаль комедияны режиссер Тимур Имаметдинов сәхнәләштерә. Бүгенге иртәбездә без спектакльдә Фәния ролен башкарачак Гүзәл Гайнуллина белән булачак премьера турында әңгәмә кырырбыз. Гүзәл ханым, исәннәрмесез, хәерле көннәр. Исәнмесез. Мине беренче чиратта спектакльнең исеме үзенә җәлеп итте. Без бит инде гадәттә полицейский дип дәшәргә күнеккән, ә монда полиционер. Әйе, шулай, исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, кадерле театр, сөюче дуслар. Сезне сәламлыйм әле башта. Тиздән чынлап та премьера театрыбызда «Полиционер» дип атала. Режиссеры Туфан Имаметдинов. Илгиз Зәйнев әсәре буенча куелган. Ни өчен полиционер? Чөнки тамашада милицияның полицияга күчкән чоры гәүдәләндерелә, чагылдырыла. Һәм шуңа әле халык бит әле һаман инде ничә еллар узса да полиция сүзенә әле һаман ияләшә алмыйбыз. Шулай бит. Ә ул вакытта инде бигрәк тә иптәш милиционер дип береш, иптәш полиционер да килеп чыга. Менә шушы ике сүздән бер кушылган шундый бер термин сүз килеп чыккандыр инде. Исеме бик кызык, җәлеп итә торган исеме генә түгел. Җисеме дә бик күңелле спектаклебезнең, рәхим итегез, килегез. Әйе, шул уңайдан менә минем кулымда чакыру кәгазе. Бу әлбәттә инде менә 19 ноябрь булачак премьерага чакыру кәгазе. Һәм мине сорауда бик гади, хөрмәтле тамашачыларыбыз, милиция. Милиция тамасы полицияга ничәнче елда алыштырылды икән. Безнең редакциябызга шалтыратып, аны сез инде экраннарда күрә алачаксыз. 554-30-51 номерына шалтыратып, бик тиз генә җавап биреп, һәм инде менә шушы билетка ия була алачаксыз. Әйе, менә беләсезме, шуны да искәртеп әйтергә кирәк, Гүзәл. Безнең инде халыкта ничектер полиция сүзенә барыбер без ничектер соклык белән карыйбыз, әйеме? Ә сез менә шушы спектаклегез инде музыкаль комедия дип тәкъдим итәсез. Комедия булгач та инде шаяруларсыз, уен көлкесез булмый. Әлбәттә. Тәнкыйть сүзеннән курыкмыйсызмы? Юк, курыкмыйбыз. Спектакль барышында, репетициялар барышында ниндидер шундый кискенрәк тәнкыйть, артык көлүләр булса, ничектер үзебез кайвакыт шикләнеп тә куябыз. Полиция хезмәткәрләре дә киләчәк безнең спектакльләргә микән монда дигәнме? Әмма шулай булса да, безнең халык чыннан да полициядән, милициядан көлергә ярата бит инде. Чиновниклардан көлергә ярата. Тормышта шулай икән, нишләп әле сәхнәдә алай булмаска тиеш. Менә ничек бар тормышта, без дә шулай көләбез, без дә шулай шаярабыз, без дә шулай уйныйбыз. Үпкәләмәснәр әле бу комедия гына дип әйтмәсем мин аны. Гротеск комедия, ул ничектер кабартылган комедия. Шуңа мин ышанам, тамашачыларыбыз безне кабул итәрләр, безнең юморны аңларлар дип. Музыкаль булгачтын җырларда булачактыр, шулаймы? Әйе, әлбәттә, сәхнә бездә үзебезнең Кәрим Тинчурин театрының оркестры Ильяс Камал җитәкчелегендәге, әйе, ул үзе композитор, спектакльнең җырларының авторы. Җырлар да була, оркестрыбыз утыра сәхнәдә. Шуңа җырлы, биюле, күңелле, безнең халык ярата торган җырлы, биюле комедия. Менә күптән көтә идек шушындый театрыбызда шундый комедия. Рольләрне башкаручылар исемлеге белән танышканда мин шуңа игътибар иттем. Әйтерсең дә, әлеге премьерага ничектер әйдәп баручы артистларны гына җыйганнар. Мәсәлән, инде безнең идеал ролен Алмаз Фәтхуллин башкарачак, шулай бит, шулай ук инде Зөфәр Харис, Харис Хөснетдинов, Зөлфия Валиева, Рөстәм Гайзуллин, Ринат Шәмсетдинов, әйе. Зәйхапа Хакимҗанова, Аларның барысы да күреп булачак, әйе. Яшь артистыбыз Эдуард. Беләсезме, чыннан да, менә мин репетицияларда утырам, карап, үзебезнең артистларны уйнаганнарын. Мин чын күңелемнән горурланып, шаккатып утырам. Бигрәк әйбәт уйныйлар инде. Бигрәк күңелле, шул кадәр горурланып, кысыкланып, кызыгып, көнләшеп, мин дә шулай булдыра алам микән дип утырам, беләсезме? Тамашачы килсә бер дә үкенмәячәк, чынлап та рәхәтләнеп көлеп кайтып китәчәк. Ә менә сезнең героегыз дип әйтик инде, Фәния ролен башкарачаксыз бит. Ул уңаймы яисә тискәре образмы? Монда Азилә уңай тискәре дип әйтеп тә булмый, чөнки һәр кеше, һәр образ ул
үзен начар кеше, мин начар кеше дип уйламый бит, шулай бит. Тормышта бүген әйбәт, иртәгә тегеләй 24 сәгать буе кеше әйбәт була алмый, 24 сәгать кеше буе тәүлегенә начар була алмый. Минем беләсезме, шундый икенче бүлектә генә чыгам әле мин. Шуңа менә мине җибәрделәр телевидениегә. Хәзер уна репетициялар бара, әйеме? Гөрләп репетициялар бара. Хәзер менә репетиция башлана, мин икенче бүлеккә кайтып җитәм, Алла боерса, үземнең чыгышыма. Мин авыл кибетчесе хатын уйныйм, шундый характерлы. Авыл кибетчеләребезнең нинди әле алар? Авыл кибетчеләре. Гайбәтчеләр дип әйтсәк. Берәүне дә үпкәләтмәбез инде бүген. Миңа калса, монда кешегәндер климат теге тамга куеп булмый. Әле берничә көн вакыт бар, инде борчылабыз, каушыйбыз. Ой, булдырырбыз мәзрәк кенә мандраж, шундый курку, каушау башланды. Булай итеп эшләп карыйбыз, тегеләй итеп эшләп карыйбыз. Янып тора торган, шундый шәрелдәп тора торган авыл кибетчесе образы. Әле һаман краскалар эзлим, һаман шундый ничектер менә шундый характерын эзлим. Әле эш процессы бар әле, гөрли әле. Әле вакыт бар, берәр авылга кайтып килерсез. Үзебезгә берәр прототип табарсыз. Менә прототип эзлим әле һаман. Әйе, анысын әйтергә кирәк, менә күптән түгел Кәрим Тинчурин исемендәге драма һәм комедия театрының 87 яшьлеге узып китте, әйеме? Һәм инде шул уңайдан сорап китәсем килә, менә сез үзегез ничәнче елда театр баскычын атладыгыз? Ой, 93 елда инде мин 16 яшьлек кыз бала театрга килеп кердем. Студент безнең төркемне махсус театрга алдылар. Менә шушы һәм сентябрь айынан, октябрь айынан менә шу укып килү вакытында 17 яшемне тулган вакыт, ул вакытта сәхнәдә масса күләмле шундый сәхнәләрдә инде катнаша башлаган идек. Аннары 5 ел укыганнан соң 98 елда инде официаль эшкә урнаштым. Ничә ел була инде? 22 ел буламы? Әйе. Сәхнәдә инде 27 ел була. Басып тору белән шушы вакыт узып киткән. Нинди роль аеруча менә сезне халыкка танытты? Ой, рольләр күп булды, Аллага шөкер. Бик күп уйнадым, бик төрле жанрларда, төрле драматургияда уйнадым. Әйтеп үзем әле менә кызганыч рус классикасын бик уйныйсым килә. Әле һаман менә көтәм. Бәлки бер режиссер килеп безнең театрга рус классикасын куеп китәр. Яраткан рольләрем ул әлбәттә инде Бертольд Брехтның Мамаша Кураж спектаклендә Телсез Катрин кызы роле. Шул кадәр сагынам, шул кадәр яратып уйнадым. Аннары Симбикә, мин Ханбикә Симбикәне уйнадым. Шундый бәхет татыды миңа. Исламия Махмутованың Мәхәббәт чишмәсе күрәсем килгән иде спектакльләрендә дә менә шушы хатын кыз ана роле, сөйгән яр, менә яраткан рольләрем, халыкка таныткан рольләрем шулар. Инде полиционер спектакленә әйләнеп кайтсак, ул бит инде һәрбер әсәр халыкны нәрсәгә дә булса өйрәтергә тиеш. Юкка гына бит инде Бөек Тукайыбыз да халыкка дәрсе гыйбрәттер театр дип язып калдырмаган. Менә әлеге полиционер спектаклен карап безнең халык нинди дәрес алырга тиеш? Ой, Зилә, менә һәр спектакльдә мөгаен безнең татар халкында бигрәк тә хастыр ул. Әлбәттә, мәхәббәт. Шул ук баналь яңгыраса да, сөйгән ярга мәхәббәт, әти-әнигә мәхәббәт, үзеңнең профессияңа мәхәббәт. Менә шушы әйберләрдән җыела яхшы күңелле булу, яхшылык, шул ук вакыттан да этлекләр дә бар шулай бит. Менә халык миңа калса гыйбрәт алып кайтыр бу спектакльне карап. Бик ышанабыз, бик көтәбез. Димәк, инде хөрмәтле тамашачылар, 19 һәм 20 ноябрь көннәрендә Кәрим Тинчурин исемендәге драма һәм комедия театрында полиционер спектакленә килми калмагыз. Без инде менә әйтеп узган идек, чакыру кәгазе бар дип әйеме? Әлеге чакыру кәгазенә ия булучы бәхетле тамашачыбыз, аның исеме Эмиль, ул безгенең инде редакциябызга шалтыратып, бик дөрес җавапны атаган. Ул 2011 ел дигән милиция автомасының полициягә күчеш алмаштырылу вакыты ул 2011 ел. Бик дөрес җавап. Котлыйбыз тамашачыбызны һәм инде аңа билетны ничек, кайдан алуны аңлатып китәрбез. Көтеп калабыз премьерабызда. Килегез, рәхим итегез, кадерле тамашачылар. Курыкмагыз,
Biz рәхәтләнеп уйныйбыз сезнең өчен тамаша кылабыз. Әгәр дә без шушылай иттереп, чын күңелебездән уйнасак, бийсәк, җырласак, бернинди ширләр куркыныч түгел. Курыкмагыз, маскаларыгызны онытмыйча, килегез театрыбызга. Без сезне бик яратабыз, көтеп калабыз. Сезләр бик зур рәхмәт сезгә, Гүзәл ханым, шулай итеп инде безнең иртәләребезне матурлаганыгыз өчен һәм инде күңелле әңгәмәбез өчен. Үзегезгә бик зур рәхмәт. Сез дә килегез. Әлбәттә киләчәкбез.